Республика һәм шәһәр көнендә төп бәйрәм мәйданнарының берсе пирамида концертлар залында узучы Болгар радиосы концерты булачак. Бу көнне казанлыларны һәм башкалабыз кунакларын уникаль тамаша көтә. Тамашаның кайбер серләрен кунагыбыз җырчы Винарис Илиге ташар. Исәнсез, Винарис. Исәнсез, Луиза, исәнсез, Алмаз. Сәлам. Студия, сәлам, кадерле тамашачылар. Хош килдегез. Аллага шөкер. Җәйләрегез ничек уза? Менә диген. Шуннан да бу җәй булмады дип әйттеләр, әйме. Минем өчен барыбер шу хәтле әйбәт матур уза инде ул җәй. Һаман да Алла бирсә август аенда, сентябрьдә аенда да җылы булса, ял итәргә барам мин. Эшлим дә. Аллага шөкер. Бөтен нәрсә була. Концертлар сагындырдымы? Концертсыз утырмыйбыз, Аллага шөкер. Җәй көне дә бик күп концертлар булды, open air'лар булды. Тамаша залында түгел, урамда сабан туйлар үзегез алыңыз бит, open air бит хәзерге вакытта бик актуаль бит инде, бик креатив шундый концертлар бара, open air саф һавада. Сез үзегездә бик креатив һәм Болгар радиосы үткәргән концертта да шундый ук креатив чыгыш булыр дип ышанабыз. Нинди җыр булачак? Нинди чыгыш әзерлисез? Яңа җыр әзерлим. Безнең Перимнән алып килгән җырларның берсе инде. Хамис Азмуханов язган, Мирай Искәдеров сүзләрен. Ул яңа җыр дип әйтә алмыйм мин аны. 20 ел элек мин аны уже җырлаган идем, но әле чыгармадым. Теге тамашачыларга булай үзем өчен генә җырладым. Менә хәзер яңа аранжировка ясатып, яңа клип төшереп, Алла бирсә, сез дә күрерсез, тамашачы да Алла бирсә күрер. Ансы инде 30 августта булачак, Алла бирсә бәйрәм көнендә. Менә җырларны сайларга кем ярдәм итә сезгә? Менә Перимнән килде бу җыр дисез. Кем булша дип? Минем дуслар күп бит. Һәр дусларга мин башта ул җырны җырлыйм да күрсәтәм. Әйтәләр, әйбәт җыр дип, мин аны алам. Әгәр әйтәләр, Винарис булай гына инде. Алмыйм. Чөнки минем беләсезме, ничек әйтим, дуслар күп әйткәнемчә. Алар минем һәр дус минем музыкаль критик дип әйтим. Кемгәдер сүзләре ошый, кемгәдер көе ошый. Һәм минем үземнең мин аны продюсер дә әйтә алам, Гүзәлия бар, ул Гүзәлия композитор да, татар кешесе буларак, ул карый да әйтә Винарис әйбәт җырлар. Аларга кирәк. Әгәр ушамаса алма, үзем язам дип әйтә. Винарис Карагзел, сез татар телендә генә җырлыйсызмы? Башка телләрдә дә башка. Русча да җырлыйм, инглизчә дә җырлыйм. Шулай бит инде, акча кирәк бит. Гел татарча гына җырлап акча бирмиләр. Шулай инде. Хәзерге вакытта ягы да бар икән. Бар шул. Гел татарча гына китмиләр бит кеше. Мин чөнки наполовину еврей, наполовину татарин булгач, шуңа күрә миннән нәрсәдер теге новенькое кирәк дип, другое что-то да кирәк дип әйтәләр. Винарис, менә сез әйттегез, яңа җыр башкарам дип, менә безнең студияга килгән башка җырчылар да алар шулай ук. Без яңа җыр башкарабыз, премьер булачак дип әйтәләр. Димәк, әлеге концертның бер фишкасы ул менә яңа җырлар башкару. Юк, һәр җырчы өчен, тем более бит видеоконцерт, съемочный концерт дибез бит инде. Анда үзебез тырышабыз яңа җырларны алып килергә. Чөнки телевидениедә күрсәтсеннәр, яңа җырлар дип бар дип, шуңа күрә яңа җырларны алабыз инде. Менә шиялек җыры, ул инде шиялектә җыры яңа дип саналамы? Аның тарихы ничек? Яңа җыр түгел, ул тоже шулай Перимнән алып килгән җыры. Адис Маликов кие, сүзләрен инде Татарстан егете. Ленур Ихсанов язган сүзләрен, киен инде безнең Перим композиторы Адис Маликов язган. Ул җырга уже 3 ел. Ну, почему-то рәхәтләнеп аны яраталар, тыңлыйлар, бийләр, җырлыйлар да. Аны тыңларга гына түгел, хәтта карарга да яраталар, чөнки аның бик кына кызыклы клип төшергәнсез. Менә ул тарихны да сөйләгез әле, ничек төшерелде? Ул клипны без Ләйсән Махмутова белән бергә төшердек. Ул режиссер буларак инде, сценарий язды һәм, үзегез күрдегез анда нәрсә генә юк ул клипта. Ул клипны Ләйсән вообще бер көндә генә сценарий язып, шул көнне без снимать та иттек инде ул клипны. Тамашачыларга әйтер сүзең бармы? Бар, 30 августта бик күп сүзләр әйтеләчәк дим. Килегез концертка, бик рәхәтләнеп карагыз. Шуннан да кеше әзерләнә. Күпме эш, түгел инде ул эш бит инде ул. Килегез, сез аны күрергә тиешсез. Димәк, һичшиксез күрәчәкбез.